Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында полиглот тапшыуын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыуда кызыклы, үзенчәлекле авыл исемнәрен барларбыз. Аларның мәгънәләренә төшенербез. Татарстанның Арча районында Кушлавыч дигән бик матур авыл бар. Ул елга буенда урнашкан. Авыл Казан ханлыгы чорында ук барлыкка килгән. Олы буын вәкилләре сөйләвенә караганда, борынгы заманнарда ук бирегә 2 кеше килеп, шул елганың 2 як ярына йорт салган. Тора-бара бер-берсенә охшаш 2 урам барлыкка килгән. Шулар кушылып, авыл Кушлавыч дип атала башлаган. Авыл татар халкының бөек шагыйре Габдулла Тукайның туган җире буларак та билгеле. Габдулла Тукай 1886 елның 26 апрелендә Кушлавыч авылында дөньяга килә. 1955 елда Кушлавычта шагыйрьнең бронзадан эшләнгән бюсты куела. 1976 елда Тукайга багышланган музей ачыла. Кушлавыч авылы табигатьнең иң матур урынына, шагыйребез язганча, тау башына салынган. Бүгенге көндә авылда Тукай чишмәсе дип аталган чишмә дә бар. Шуны да искәртеп үтәргә кирәк. Хәзерге вакытта Кушлавыч исемле авыл Татарстанда гына түгел, Чувашия республикасында да очрый. Җирле риваятләргә караганда, әлеге чуаш халкы монда 16-нчы йөзнең 2нче яртысында, 17-нче йөз башында хәзерге Татарстанның тау ягыннан күченеп килгән. Үз чиратларында чуашлардан булган тел галимнәре Кушлавыч топонимын Наратлы урын, ягъни Нарат урманы мәгънәсендә аңлаталар. Шул ук вакытта 19-нчы йөздә яшәгән урыс тарихчысы Износков авыл исеменең килеп чыгышын кышлый торган урын белән бәйли. Шул рәвешле бүгенге көндә Кушлавыч атамасын төрлечә аңлатучы фаразлар яшәп килә. Тик шулай да топонимның тамырында куыш яисә кышлау сүзләре ята булса кирәк. Авыл исемен кышлау урыны яисә куышлы урын мәгънәсендә аңлату дөресрәк булыр. Кече Чынлаулы Татарстанның Шүпрәле районындагы иң зур авылларның берсе булып санала. Биредә 1000 якын кеше яши. Кече Чынлаулында 14-нче йөз ахыры, 15-нче йөз башында, ягъни Казан ханлыгы заманында нигез салынган. Ни өчен Кече Чынлы дип аталуы турында исә халык телендә берничә риваят йөри. Чынлы, чин, ягъни дәрәҗә дигән сүздән килеп чыккан дигән фикер бар. Янәсе бу җирләр чинлы кешегә бирелгән булган. Авыл исеме Чынлы инеше исеменнән алынган дигән фикер дә яши. Чынлы авылы исемен Әлфия Авзалова башкаруындагы Туган авылыма җыры ашада ишетеп беләбез. Ул Мустафа Ныгман белән Сара Садыйкованың уртак иҗат җимеше. Чынлы суы җәйлеп ага, язгы ташкыннар килсә, ташкыннар кебек шаулашып, авылымда яшьләр үсә. Туган авылым минем каршымда, күңлем һаман ымтыла шунда. Яуширмә Татарстан Республикасының Чистай районындагы татар авылы. Русча атамасы Кутлушкина. Бүген биредә 700-дән артык кеше яши. Җирлек турында беренче тапкыр 16-нчы гасыр басмаларында искә алына. Авылның исеме турында риваятләр бик күп. Берничәсенә бездә тукталып үтәрбез. Риваятләрнең берсе буенча Яуширмә яудан саклаучы дигәнне аңлата. Элек биредә урман һәм сазлыклар арасында күчнеп йөрүче татарлар яшеренә торган булган. Алар православие динен кабул итәргә теләмичә миссионерлардан качып йөргән. Шуңа Яуширмә 400 еллык тарихы буена татар мәдәнияте учагы булып торган. Авылның беренче кешесе Кытлы Мөхәммәд исемле бабай булган. Руслар аны Кутлуш бабай дип йөрткән. Саланың Кутлушкина дип аталуы шуннан диләр. Тагын бер версия буенча авылның иң беренче исеме Кәләй кеше Бухта дип аталган. Анысы салага нигез салучы Мурат бабайның улы исеменнән алынган диләр. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Авылларыбыз чәчәк атсын, халкыбыз матур, бәхетле яшәсен. Тапшыруыбызның киләсе чыгарылышларында авыл атамалары турында сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Мин Гөлүсә Сыңгатуллина, сезнең белән сау булышам. Очрашуларга кадәр.